MTV. Сәлем достар, Татмос ТВ телеканалында ең яхшы клипларны туплаган топ клип хит парады. Бүгінгі шығарылышта резидентлар белән бергәләп машиналар дөньясына сәяхәт ясарбыз. Җырчылар машина йөртәме? Аларның машиналары нинди? Юл кагыйдәләрен үтиләрме алар? Хәзер барысын да ачыкларбыз. Топ клип хит парадының роле артында мин, Лилия Хайруллина. Озакка сузмый башлыйк. Сез юллаган тавышлар җитмәү сәбәпле бер клип белән саубуллашабыз. Бүген аны топ клип кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Иркәли чәчләремне җилмәләсин микән? Уян бәгърем, уян диеп, эндәшүшем син иртән. Безнең иртә без башлана, тәмле шәй һәм кыймактан. Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәпитә үткәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәпитә үткәннән. Бүгенге премьераны аеруча да зур куаныч белән игълан итәм. Яңа резидент кем дисезме? Мин, ниһаять, Лилия Хайруллинаның Шандырма исемле җырына яңа клибы әзер. Ягез әле карап карагыз, ничегрәк булган икән. Клип ошаса, тавышлар да юлларга онытмагыз. Караңгыда шәүләң юкка чыга, томаннарда уйларың чуала. Көтмим дисең, кулыңны бирмисең, үткәннәргә кире кайтмыйм дисең. Сөюң үтте диеп ышандырма, ышанасың, минем бер дә килми. Канатларымны берүк каерма, чын мәхәббәт бер кайчанда үлми. Ышанасың да килми, ышанасың да ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Акбур белән сөюләр язылды, яңгыр белән күзләрдә юылды. Адымнарың кыюсыз китәсең, еламыйча ничек соң түзәсең. Сөюм үтте диеп ышандырма, ышанасың, минем бер дә килми. Кичә сиңа шалтыраткан идем. Телефоныңны алмадым. Егетләр белән эш бар иде. Мин моңа ышанырга тиешме? Кеше нәрсәгә тели, шуңа ышана. Ышанасың да килми, ышанасың да ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю.
ышандырма сөйүп келмей, ышанасың да келмей, ышанасың да ышандырма сөйүп, ышандырма сөйүп, ышандырма сөйүп, ышандырма ышандырма сөйүп. Топ клип президентларының мақсаты бір. Хит парадыбызның ең юғары урынына менеп жету. Бу эштә аларга сез ярдәм итә аласыз, дуслар. 1320 номерына топ клип сүзе һәм клипның кодын юлларга онытмагыз. Тавыш бирү безнең рәсми сайтта да бара. Кояш бүген бирәк иртә чыкты, күңел хәләтемне ирекәләп. Син кайларда, кайсы тарафларда, назланасы килә бергәләп. Бер җылы наз көткән мизгелләрдә сөрелеп сихри назга күмелдем. Бүлешәсем килде синең белән, хисләремдә сиңа йөгердем. Синдә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа Ватып бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Синдә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. сиңа Ватып бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. ихласыю шушы буладыр ул, гомерлеккә сеңмәс сүрелмәс. Икебезгә насип уртак серләре башкаларга инде бүленмәс. Болытлардан качып кала кояш, нурлар тезә-тезә күңелгә. Сине соң нурлар иркәлиме, инде кояш синең күгеңдә. Сиңдә Минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. сиңа Ватып бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Синдә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. сиңа Ватып бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Сиңа ватып бүген иртәдән үк парлы нурлар үзем җыямын. Юк кирәкми дип җырлаучы Артур Салиховның машина йөртү таныклыгы булса да, машинасы әлегә юк. Барысына да бер генә бер сәбәпче – фатир. Салиховлар фатир сатып алу сәбәпле машиналарын сатарга мәҗбүр булган. Әмма бик тиздән яшь гаилә тимер атлы булырга җыена.
Аларга бу эшләрендә уңышлар телибез һәм Артурның клибын карыйбыз. Телең телгә бердә йыкмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Бер сүз белән җимерелде барысы, бер селтәнү белән киселде. Үткәннәрне бик тиз онытыр да, гафу итәр барың дисеңме? Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Телең телгә бердә йыкмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Янып бетте безнең сөюләр. Салават Минниханов һәм Гүзәлем дуэты үз тормышларын машинасыз күз алдына да китерә алмый. Чөнки җырлы гаилә һәрвакыт хәрәкәттә, кайдадыр ашыга. Гүзәлемнең әлегә машина йөртү таныклыгы юк. Хәзерге көндә миңа ирем янында патшабигә кебек утырып йөрү күбрәк ошый. Сезнең мәхәббәтең бәйрәме кызыл туя. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Туйлар мәхәббәт гөленең парламатлы чәчәге. Баллы җимешкә әйләнсен чәчәкнең киләчәге. Сезне котлап гөрли-гөрли ул бишар бар күгәрче. Барлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туя.
Дөньяның фатихасы, бәхетегез ашкышы. Туегыз барлы тормышның тәуге матур баскышы. Тигез гомер вәридегез, куеп иңнәргә. Барлы мәхәббәт гөлегез, тамыр җайсын тирәнгә. Сезне котлап гөрли-гөрли, убышат бар күгәрче. Барлы бәхетләрегезгә, күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Сихри дөньяның сыкландыргыч бакышы. Йөрәгемгә балкып тора сөюегез яктысы. Туймасын парлы тормыш, мәхәббәтнең көзгесе. Сүрелмәсен, артып торсын сөюгегез кеше. Сезне котлап гөрли-гөрли, убышат бар күгәрче. Барлы бәхетләрегезгә, күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Дамир Зиннатуллин машинада права алган чул йөри башлаган. Шул сәбәпле аңа юл йөрү кагыйдәләрендә эстакада һәм башкаларны да тапшыру авыр булмаган. Хәзер Дамир 3нче машинасында йөри, әмма аның моделен җырчы әйтергә теләмәде. Дөрес эшлисең, Дамир. Нинди машина булуы мөһим түгел, иң мөһиме исән-сау йөрергә кирәк. Синең янда кабына, онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да, сөям сине сөйгән саен тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнгән чагында. Тусак әгәр без яңадан дөньяга, алып китсә язмыш төрле якларга. Эзләп табып сине меңнәр яныннан, гашык булыр идем бәлки тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнгән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнгән чагында. Сагынмаган тоймый сагыш зарында, ләкин белми мәхәббәтнең барында. Әлдә ярый җаным, син бар янымда, яшем сиңа булган сөю хакына. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур
xiyalımının sönügen şağında Dağında, sağınam dağında Sin xəttə yanımda bulsan da Zor ümid birdin xiyalımının sönügen şağında Fadiz Ganiyev һәм Лилия Бектимирова гаиләсендә машина йөртү таныклыгы икесендә дә бар. Гаилә башлыгы 1996 елдан руль артында булса, Лилия Бектимирова 2006 елда машинада җилдерә. Икебез дә машина йөртә алгач уңайлы. Озын юлларда алмашып торабыз. Беребез ял иткәндә, икенчебез бара тора дип уртаклашты җырчылар. Ганиевләр менә шулай иҗатта гына түгел, машина йөрткәндә дә бергә. Аларның сөйлүдән кем туйган клибын бергәләп карарга тәкъдим итәм. Мәхәббәт булып туладың, сине очратып уңдыммы, әллә бөтенләй туңдым, сине очратып уңдыммы, әллә бөтенләй туңдым. Kemi toygan,
Лилия Муллагалиева хит-парадта катнашучы резидентларыбыз арасында иң тәҗрибәлесе булып чыкты. Киләсе елга җырчының руль артына утыруына 20 ел булачак. Шушы еллар эчендә Лилия 4 машина алыштырган. Беренчесе халык телендә әйтелгәнчә девятка булса, хәзерге машинасы Toyota RAV4. Балаларда синең яшьлегең клипы өчен тавышлар 13-20 номерына топ клип сүзе һәм 272 коды белән кабул ителә. Sağışlanma ömür uza diye Sen kaygırma yaşlılık ütkeniga Ütkeni gibi doldu yılağına Uzdu diye farklık ütkeniga Ütkeni gibi doldu yılağına Uzdu diye farklık ütkeniga Bugününe şükür etip yaşa Balaların senin yanında Onlar senin nesil devamcısı Yaşav derdi üstü canına Yazlar öter, ondan şeyler jiter Gönürünün de bulasın kızları Kartımıga da işitirge yasın Etkemen gem digen sözlerini Kartımıga da işitirge yasın Etkemen gem digen sözlerini Hayır bilen yıllar uza girsin Bәхетlerden tursun her günün Yaşlılık üttü bilmeyen neşengde Balalarda senin yaşlılığın Yaşlılık üttü bilmeyen neşengde Balalarda senin yaşlılığın Balalarda senin yaşlılığın Лия Шәмсина әлегә мәктәп укучысы. Шуңа күрә аның машина йөртү таныклыгы да, машинасы да булмауы аңлашыла. Әмма Лия бу көннәрдә правага укып йөри икән. Әниемнең машинасы бар. Машина йөртү таныклыгы алгач, ул машина биреп торыр дип уйлыйм. Җәй көне миңа ниһаять 18 яшь тула. Бу көнне түземсезлек белән көтәм дип сөйләде яшь башкаручы. Вакытны ашыктырма, Лия.
Her narsaning o'z vaqti. I wanna be mad. Do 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 do. Bu arada bir yaşıp geliysin Tolısın getirilü sebepler Nefretli qora büzükne özesin Biting bulup degeri yeşiler Rencidir yediyen uyum yoksa Başka şerlekin kuymuysın Yüreğimde şişme gebe kurgup Durgan kislerimni duymuysın Yüreğimden döpküp itterim Tipkelerin iyiye sezimiysin Yuvaldasın işte kilimi bir Esinilarımda Yüreğimden döptüp itterim Tipkilerin iyiye sezimiysin Yuvaldasın işte kilimi bir Esinilarımda bilmiysin Bir şey yoklatmay Nişik aytirga da söz topmayım Yalğız kaldırırga aşık maşık Көңіл ишиклерин мен yapmayım Yüreğimden döptüp itterim Tipkelerin iyiye sezimiysin Yuvaldasın işte kilimi bir Esinilarımda bilmiysin Yüreğimden döptüp itterim Tipkelerin iyiye sezimiysin Yuvaldasın işte kilimi bir Esinilarımda bilmiysin Югалтырга hiç de dilemeyim bir Tırmışıma kabat geri indi Югалтырга hiç de dilemeyim bir Tırmışıma kabat geri indi Yüreğimden döp ittirip Tipkelerin iyiye sezimiysin Yuvaltasın hiç de kilimi bir Esinilarımda bilmiysin Yüreğimden döp ittirip Tipkelerin iyiye sezimiysin Yuvaltasın hiç de kilimi bir Esinilarımda bilmiysin Yuvaltasın hiç de kilimi bir Esinilarımda bilmiysin Esinilarımda bilmiysin Esinilarımda bilmiysin Dila Nigmatulina o'zining mashinasi turida suylarga tilamadi. Mashinam turida g'umuman suylarga yoratmayman. Ko'z tiyuga ishonam. Ona fotoga da tushirganim yo'q. Ammo o'zimni tajribali shofyor deb ayta olam. Mashinasiz, iki qo'lsiz kibik deb suyladi Dila. Jirshi top klipda yolg'iz uy klipi bilan qatnasham. Qoriymiz ham tovushlar yo'llarga unutmaymiz. Jil sızgıra küzgü jiller yağlı Ağlar suzan indi mungsu ki Ağılımda minim basıp tıra Eniyimden kalgan yalgızı Jeyler ızıp gitti kışlar jite Yaz kilse de tıra bir üzü Mini sağınıp kütebik sağına Dört tereze anın dört kızı Jeyler uzup gitti kışlar jite Yaz kilse de tıra bir üzü Mini sağınıp kütebik sağına Dört tereze anın dört kızı
яласы парланғаныма сағышларымы шулай ағалар Еллар бойы күткен ялғыз үйнің әлі көз яшьләре тамалар Жәйләр узып китте, қышлар җитә Яз килсә дә тора бер үзе Мине сагынып көтә бик сагына Дүрт тәрәзә аның дүрт күзе Жәйләр узып китте, қышлар җитә Яз килсә дә тора бер үзе Мине сагынып көтә бик сагына Дүрт тәрәзә аның дүрт күзе Туған ауылы, туған нигіз қала Язмыш йөртә җирдә кешене Сағынсаң да, өем сарғайсаң да Бер кайтырмын әле көт мине Җәйләр узып китте, кышлар җитә Яз килсә дә тора бер үзе Сағынып көтә бик сағына Дүрт тәрәзә аның дүрт күзе Җәйләр узып китте, кышлар җитә Яз килсә дә тора бер үзе Мине сағынып көтә бик сағына Дүрт тәрәзә аның дүрт күзе Сағынып көтә бик сағына Дүрт тәрәзә аның дүрт күзе Дүрт тәрәзә аның дүрт күзе Нигә шундый без дип җырлаучы Гүзәл Идрисова шулай ук тәҗрибәле машина йөртүче булып чыкты. Гүзәл руль артында 10-нчы ел йөри. Бу аның 3-нче машинасы. Машинамны Илназ 3-нче улыбыз тугач бүләк итте. Элек тизлек ярата идем, хәзер чапмыйм. Балалар гел минем белән машинада. Шуңа күрә бөтен кагыйдәләрне үтәп йөрим дип сөйләде Гүзәл. Афәрин, сез дә Гүзәлдән үрнәк алыгыз. Җитмисең безгә дибез һаман Шәм дош итми безгә кирәктә Җаның өшеп күңлең сүрелгәндә Бер җылысы җитми йөрәккә Җаның өшеп күңлең сүрелгәндә Бер җылысы җитми йөрәккә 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 Эх, туганнар, ник соң шул кадерле Бер-беребезнең кадерен белмибез
Көз алдында мұңлы жандар сула, біз аларны көе көрмейміз. Көз алдында мұңлы жандар сула, біз аларны көе көрмейміз. Біз аларны көе көрмейміз. Biz alarını goya көрмейбіз. Кіші кеткеш мақтау яудырабыз, алтыннар аны теңлейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Шоны да бит аңлай білмейбіз. Мәңгілікке йымылғаштым көзлер, кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Неге екен, неге сондай біз? Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар гаиләсендә машинаны Рамил генә йөртә. Рамиләнең машина йөртү таныклыгы булса да, ул руль артына утырмый. Машина йөртүне ирләр эше дип саныйм. Алар йөртсен дип белдерде ул. Хәзер Хайретдиновлар 3нче машиналарында йөри. Моңа кадәр машиналары седан булса, хәзер алар джипта җилдерә. Көлмә әле, кил әле клибы сезнең экраннарда. Менің де сәхнеге шығасым келе. Бая инде, онда бұлай да артисттар, буа-буарлы. Сенің білем, бір хатын да тұра алмай. 99% хатын қыз, менің білем бұлыға тілей. Главнее всего погода в доме. Салланып әйткен сүзіңнен, нидер болды минем йөрәккә. Сәхнеге шықмады. Үпкәләмә юқа былым, әйтеп сайрый сиңа тирәктә. Külmeli külmeli, şayırtıp canıma dimeli. Dileli kirek mi dimeli. Külmeli külmeli, şayırtıp canıma dimeli. Dileli kirek mi dimeli. Sin ulma dur usallağında, İki bitin almada yana. Şayanda oğlu күңелеңә, min de ғашық басыңа. Külmeli, şayırtıp canıma dimeli. Dileli, kirek mi dimeli. Külmeli, şayırtıp canıma dimeli. Dileli, kirek mi dimeli.
тә юк тиңнәр безгә, тик шулай да без җаным бергә. Мәхәббәт барысын тигезли, бәхетле яшәрбез гомергә. Көн көлмәле, көлмәле, шаяртып җаныма тимәле. Киләле, киләле, кирәкми димәле. Көн көлмәле, көлмәле, шаяртып җаныма тимәле. Киләле, киләле, кирәкми димәле. Киләле, киләле, үбеп яралыйм әле. Киләле, киләле, кирәкми димәле. Кирәкми димәле. Рамиля һәм Разиля Батыровалар машина йөртү таныклыгын 18 яшта алганнар. Тик алар хәзер тызланып ята икән. Кызлар балалар үстерә һәм машиналары әлегә юк. Әмма бик тиздән Батыровалар руль артына утырырга планлаштыра. Шулай булгач, юлда каршыгызга машинада баручы ике бер төрле кеше очраса, күңел булгагыз. Алар Батыровалар булырга мөмкин. Сызыйсың син кайчак төннәре, үпкәләмә син миңа йөрәгем. Акыл керде күптән башларыма, мине ишетмәсәң җанны тыңла. Ашкынма йөрәк, ашкынма, үткән беткәннәр яңа. Ашкынма йөрәк, ашкынма,
Киләсе резидентыбыз Алмаз Мирзаянов машинада 10 ел йөри. Хәзер ул икенче машинасында җилдерә. Моңа кадәр Алмазның тимер аты Ака булган. Буем озын булгач, машинаңа ничек сыясың дип еш сорыйлар иде. Кайбер кешеләр мине машинаның алгы урындыкларын алып куеп, арттагыларына утырып йөри дип шаяртты. Алмаз белдергәнчә, машинасы аның өчен бер бүлмәле фатир кебек. Хатын-кызның сумкасында бөтен нәрсә булса, минем машинада шулай ди ул. Яратып яши клибы өчен тавышлар юларга онытмагыз. Ә хәзер сезне Алмазга бирәм. Ниһаять, беренче өчлегебезгә килеп җиттек. Топ клип хит парадының 3нче урын хуҗасын каршы алыгыз. Әни, миш кыймагы пешер әле. Ярар, улым. Телефонlarınızı alıp kız baytıp güne yürü bulmayı bitin. Bir нәрсе көрмейсіз. Sözün şanala şuğanınız var mı? Hayır. Paketқа pişen tutulup şuğanınız var mı? Yok. Şuğasınız kile mi? Hayır. Gittik eydi. Yaratıp yaşasan ömür matur uza, süyünüp karşılık doğanın arını. Uftanıp yaşasan yürekine tuza, şeşlerge şal kerite zarları. Dünyanı yaratıp doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Dünyanı yaratıp doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Бәхетле булырга сөйініп яшәргә, Худайның сырыйқы без дұғасын. Ялгызлыктан көйіп язмышка киенеп, ялгыздың яшәргә язмасын. Дөньяны яратып, doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Pişen koyun alalım. Бүләк битик сөю, наз көткән жаннарга, көтіп алык берге языларыны. Яратып инедәшик ялгыз калганнарга, кызганмый үләшик назларыны. Дөньяны яратып, doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Dünyanı yaratıp, doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Топ клипка үзенең заманча клибы белән килеп кергән Рена РНТ 8 ел руль артында. Резидентның беренче машинасы 10нчы модельле ВАЗ машинасы булган. Хәзер исә Рена иномаркада җилдерә. Иномарка шәп йөри. Шулай булса да, беренче машина онытылмый дип уртаклашты ул безнең белән. Рена РНТның Гәлбию клибы сезгә ошаса, тавышлар юллагыз. Тавыш бирү тәртибе өстә язылган. Хит парадыбызның көмеш медальясын белер вакыт җитте. Каршы алыгыз. 2нче урын. Жырлый белмеймін, ләкин минем күңелемдә Гәлбию, Гәлбию, Гәлбию,
yoqlarda yürüsem de tire-yakta gülbüyü, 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 gülbüyü. Mine qarab optirama bilmeymin lakin bu bit bite, bu bit bite. Aha, sening matur qarashlaring meni isirta, meni isirta, meni isirta. Ohu, ayda birgalab bugun o'ynar biz mahabbat, mahabbat, oylin mahabbat. Sening ko'zlaring matur, ham men bugun seni bitam, baby, baby, bitam, baby. Jurlay bilmayman lakin menim ko'nglimda gulbiyu, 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 gulbiyu. Qaysi yoqlarda yurсам da tire-yakta gulbiyu, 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 gulbiyu. Jurlay bilmayman lakin menim ko'nglimda gulbiyu, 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 gulbiyu. Qaysi yoqlarda yurсам da tire-yakta gulbiyu, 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 gulbiyu. Menga qarab optirama bilmayman lakin bu bit bite, bu bit bite. Aha, irinlaringni o'bib o'sha men jihanga, jihanga, yiroq yoqlarga. Menim qo'llarim urildi sening taningga, bari chekinma, bu menim yanimda kelgina. Butun o'ylaring bo'lsin shu beyuda, bari bugunga ikki aylanamiz birga. Jurlay bilmayman lakin menim ko'nglimda gulbiyu, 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 gulbiyu. Qaysi yoqlarda yurсам da tire-yakta gulbiyu, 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 gulbiyu. Jurlay bilmayman lakin menim ko'nglimda gulbiyu, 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 gulbiyu. Qaysi yoqlarda yurсам da tire-yakta gulbiyu, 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 gulbiyu. Вакыт җитмәде дип üzgәләнүче Мәдинә машинада таныклык алган көненнән бирле йөри. Ә ул көннән соң инде 17 ел вакыт узган. Вакыт җитмәде клипы белән җырчы хит-парадта калуын дәвам итә. Сүз уңаеннан әлеге клип TMTV Production тарафыннан төшерелгән. Эстраданың метрларына клиплар төшерә торган коллектив сине дә шәп клиплы итә ала. Моның өчен бары тик безгә мөрәҗәгать итәргә генә кирәк. TMTV Production йолдызларга юл безнең белән. Бу атна нәтиҗәләре буенча иң күп тавыш җыйган клипны игълан итәргә рөхсәт итегез. Беренче урын сезнең экраннарда. Микән әнкәй йомшак сүзләр табып яратуым сиңа әйтмәдем кара каршы утырып ешрак синең белән чәй эчәргә вакыт җитмәде күңелеңне тыңлар өчен вакытымны ник соң бераз сарыф итмәдем яргаланган кулларыңа
башым салып сыйынырга вакыт җитмәде. Нигә микән димен исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем. Тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде. Дөнья кудым һаман эшкә чаптым аңа карап эшем бетмәде. Бетмәс эшем ташлап утырып яннарыңа хәл сорарга вакыт җитмәде. Беләмән кәй соңгы сынагыңнан мин кызыңны мәхрүм итмәдең. Эш балама яратуны бирдем кәй никтер сиңа вакыт җитмәде. Нигә микән димен исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем. Тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде. Баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде. Кичеренкәй вакыт җитмәде. Шуның белән шул. Топ клип хит парадан бүгенгә төгәллибез. Тапшыру азагында сезгә юлларыгызның имин булуын, светофорның күбрәк яшел төсен һәм тәгәрмәчләрегезнең тишелмәвен телим. Бер сәгать дәвамында Татмус ТВның руль артында мин Лилия Хайруллина булдым. Күрешербез. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.